Республикабыз районнарында мобилизацияланучы ир-егетләр ватан сагында торганда аларның гаиләләренә һәр даим ярдәм күрсәтелә. Буа районында да бу нисбәттән район башлыгы махсус операциягә киткән күп балалы Әхсәновлар гаиләсе белән очрашты. Бу турыда тулырак киләсе язмада. Ольга Әхсәнова инде 2нче ай бер үзе 4 бала тәрбияли. Гаилә башлыгына повестка сентябрь башында килә. Балалар да барысын аңлый, аларга да авыр ди күп балалы әни. Бигрәк тә уртак кызлары Мәрьям әтисенең китүен авыр кичерә. Слово папа у нас в доме произносить нельзя, у нас истерика сразу. По утрам постоянно ищет папа, где папа. По телефону, если по видеозвонку созванивались, у нее истерика постоянно. Булат Әхсәнов тимер юл гаскәрләрендә хезмәт итә. Өлешчә мобилизация кысаларында снайпер буларак чакырыла. Ничек кенә авыр булмасын, гаилә үз героена ышана һәм аның белән горурлана. Надеюсь, что вернется живым и здоровым. Тут вам вкусняшки. Район башлыгы Ранис Камардинов күп балалы гаилә белән аралашып, яшәү шартларын карады. Әхсәновларга волонтерлар ярдәме кирәк булуы да ачыкланды. Наш мобилизованный парень ушел из этой семьи, и он выполнял. Мобилизацияләнгән ир-егетләр кемнеңдер әтисе яки абыйсы бит. Без үз чиратыбызда аларның гаиләләренә булышырга, аларны ялгыз калдырмаска тиешбез. Якын арада һәркемнең гаиләсенә район хакимияте вәкилләре киләчәк. Барысы да социаль паспорт төзү һәм конкрет ярдәм чаралары күрсәтү өчен эшләнә. Ләлә Зайнуллина, Алсу Самиуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан.